Район биләмәсендә 2020 елга юл төзелеше буенча билгеләнгән планнар тормышка ашырыла. Алар шәһәр һәм җирлекләрдә юл тротуарлар, региональ билгеләнештәге юллар. Быел җәен Чаллы-Әлмәт трассасын ремонтлау буенча зур эш бара. Иске Зәй әйләнеп узу юлы участогында техника эшли. Берничә ел элек бирдә яктаткычлар эшләнде һәм моның белән бу участокта юл һәлакәтләре сизелерлек кимеде. Быел бирдә асфальтлау эше бара. Моннан тыш шәһәрдән читтәге Нариман урамында асфальтлау эше башланды. Шәһәрдә шулай ук планлаштырылган барлык эш башкарылды. В основном она запланирована работа в Тулаем бездә шәһәрдән читтәге Кыр, Тынычлык, Өлешчә Карл Маркс, Интернационалистлар, Тружниклар, Уральский урамында эш планлаштырылды. Әлеге урамнарда асфальт түшәлде, обочинаны ныгыту эшләре бара, ди Илнар Хафизов. Симашев һәм Нариман урамнарында тротуарлар ясалды. Алар гражданнар мөрәҗәгате буенча барырга килде. Иске Зәй һәм Возвишенкада юл участоклары ремонтланды. Моннан тыш юл куркынычсызлыгы программасы буенча зур эш бара. Это и установка дорожных знаков. Булар юл билгеләре, ясалма, тигезсезлек, коймалар, светофор урнаштыру. Әлеге юнәлештә эш дәвам итә, ди Илнар Хафизов. План нигезендә авылларда да юл салу буенча эш бара. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.